ГТО ярышларының сойлап ыйлуу этабында Дәулетовлар, Шакировлар, Байырхановлар, Демидовлар, Салаховлар, Саидгалиевлар һәм Ягудиннар гаиләләре катнашты. Ачылу тантанасында катнашучыларны Муслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов сәламләде. Илда инде төрле ГТО нормативлар үтиләр. Шушы ГТО нормативлар үтәгәннән соң инде аларга һәрберсенә дә инде суммалар белгиләп, шулай итеп яңадан инде килеп чыга безнең җиңүчеләр. Катнашучылар озынлыкка сикерү, алга иелү, идәннән күтәрелү, 30 метрга йөгерү, идәннән этелү буенча нормативлар тапшырды. Һәр командадан катнашучылар саны 4 булырга тиеш дип белгеләнгән. Бер гаиләдән 8-10 яшьлек укучы, әти-әни һәм әби яисә бабай катнашты. Бүген шундый күңелле чаралар матур гына уза. Мин дә уйлыйм, һәрбер кеше бу ГТОны тапшырырга тиеш. Шундый үзенең результатларын белергә, конкретно что һәрбер кеше спорт белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм. Biz Байырхановлар гаиләсе шушы мероприятиягә чакыргаш килдек. Бик күңелле, интересный бер булды. Булып торсын андай мероприятиялар. Мин монда әтием, әнием белән килдем. Миңа монда бик күңелле. Гаилә вәкилләре тапшырган нормативлардан карап җиңүче команда сайланды. Нәтиҗә буенча Салаховлар гаиләсе 17 апрель көнне Казан шәһәрендә узачак зона турында катнаша. Призлы урыннар алучы гаиләләргә медальләр һәм игътиячеләр ярдәме белән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Салаховлар гаиләсенә уңышлар теләп калабыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.